Hayırlı kеш, siz müslüm tapşırıların qarısız. Яңалыклар чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шәймиева. Җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Соңгы елларда Мөслимгә республика һәм Россия төбәкләреннән генә түгел, ә ерак чит илләрдән дә кунаклар еш килә. Аларның күбесе җирлегебездәге эшмәкәрлекнең үсеше, кошчылык тармагы һәм Агромастер җитештерү компаниясе эшчәнлеге белән танышу өчен килә. Кичә Мөслимгә Төркия һәм Япониядән эшмәкәрләр Акай Набиматсу һәм Улаш Сидар килде. Кунаклар Дамир Шәңгәрәевнең Шәйка фермер хуҗалыгын карадылар. Җирлегебезгә инвестиция программаларын кертү мөмкинлеге белән кызыксындылар. Мөслимнең кунакчыл урыннары белән дә таныштылар. Кунаклар Мөслимдә киләчәкнең үткәннәр белән бергә кушылып, үзгә бер гүзәллек тудыруы таң калдырды һәм җәлеп итте дип үзләренең соклануларын белдерделәр. I enjoyed very much today. Без Мөслимгә кечкенә генә авылда программаларның ничек тормышка ашырылуын, авыл халкының ничек яшәвен күрергә, әйләнә-тирә мохит белән танышырга дип килдек. Авыл дип әйтергә тел дә бармый. Мөслим кечкенә шәһәр. Сездә бик матур, бик рәхәт, безгә бик шада. 8 июнь социаль яклау хезмәткәрләре көне. Шул уңайдан безнең иҗат төркеме район социаль яклау бүлеге эшчәнлеге белән танышып кайтты. Райондашларыбызга социаль хезмәтләр күрсәтү юнәлешендә социаль яклау бүлеге 30 номерда республика матди ярдәм үзәге, Маяк комплекслы халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәге, картлар һәм инвалидлар йорты нәтиҗәле эшчәнлек алып бара. Шушы оешмалар алдында хөкүмәт тарафыннан расланган социаль гарантиялар турында мәгълүматны тулы күләмдә район халкына җиткерү һәм сыйфатлы хезмәт күрсәтү бурыч итеп куелган. Барлыгы шушы оешмаларда бүгенге көндә 106 хезмәткәр хезмәт куя. Маяк халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәгенең дә төп максаты булып, өлкән яшьтәге һәм мөмкинлекләре шикләнгән гражданнарга социаль хезмәт күрсәтү һәм авыр тормыш шартларында калган гаиләләргә, бәлег булмаган балаларга ярдәм итү тора. Маяк халыкка социаль ярдәм күрсәтү үзәгендә бүгенге көндә 72 кеше хезмәт куя, шуларның 45-е социаль хезмәткәр, берсе районда йөреп мохтаҗларга медик хезмәте күрсәтүче шәфкать туташыбыз. Бүгенге көндә районыбызда 236 кешегә социаль ярдәм күрсәтәбез. Өйгә йөреп өлкәннәргә социаль хезмәт күрсәтүче, социаль хезмәткәрләр дә үзләренең авыр да, зур сабырлык сорый торган вазифаларын төгәл һәм яратып башкаралар. Шундый хезмәткәрләрнең берсе Мөслим авылында Гера Әхмәтҗановага һәм Хаят апа Хайретдиновага хезмәт күрсәтүче Лейсән Мирзаханова. Гера Хаҗи кызы үзләренә ярдәм итүче социаль хезмәткәрдән бик канәгать булуын белдерде. Хөкүмәткә дә бик зур рәхмәт, социаль хезмәткәрләренә дә бик зур рәхмәт. Оларсыз менә без олы кешеләр, олы кешене дә караган кешеләр, без аларны карый алмасыйк. Пришлось бы дом престарелыхка бирергә. Тоже бит инде алай туганны бит алай жарамый. Шушы социаль хезмәткәрләр булгач, без аларны карыйбыз. Аллага шөкер. Барсына да бик зур рәхмәт. 25 ел дәвамында эшләп килүче Мөслим картлар һәм инвалидлар йорты республиканың иң яхшы стационар учреждениесе булып санала. Бүгенге көндә бу йортта 50 өлкән кеше тәрбияләнә. Өлкәннәр өчен бөтен уңайлыклар тудырылган. Аларга даими медицина, психологик, реабилитация, культура чаралары күрсәтелеп тора. Гомумән, районыбызда социаль ярдәм күрсәтү өлкәсендә эшләүче һәркемнең хезмәте мактауга лаек. Үзебезнең коллективна социаль сферада эшләп чыккан ветераннарыбызны профессиональ бәйрәм белән тәбрик итәсе килә. Аларга гаилә иминлеге, сәламәтлек эшләрендә зур уңышлар теләп калам. Фәрдә Гантинова, Ольга Шагайпова, Мөслим телевидениесе. Ташлыер авылында яшәүче тыл ветераны Фәйзуллина Зәкия Фәйзулла кызы үзенең 95 яшьлек гомер бәйрәмен билгеләп үтте. Авылның ак әбисе, күпне күргән ветеран белән безнең коллегаларыбызда очрашты. Зәки апа Атлас авылында 11 балалы гаиләдә дөньяга килә. Сугыш башланган көннәрдә 18 яшен тутырган Зәкия дә башкалар белән бергә басуда эшли. Күпчелек ирләр сугышка киткәч, ана бригадир итеп билгелиләр. Ул чорларны Зәки апа күз яшьләрсез генә искә ала алмый. Урагында урдык, Лабар районында урдык, хәзер күлтәсендә бәйләдек, шүмәләсендә куйдык, шүмәләләрне ындыр табагына ташып, аны комбайн белән суктыра торган як суктырып, ананы тазартып, белгеләр белән тазартып, хөкүмәткә сугышка отдавать итеп бардык. Бер грамм калдырмыйча. Бригадир булып дистәйлгә якын хезмәт куя ул. Үзе кечкенә генә булса да, авылның бар кешесен тыңлата ала. Урак урырга да, ашлык ташырга да туры килә кызга.
Oltaba da gittik belki arabaya bardık. Kadir begülmege kantorun izleyim. Tabip olmay irtuk barıp düştük indi. Şey olsa da tez bardık. Şurayı itip izleytir koş toptuk. Kantordan naprebelince aldık dağın. Iskalatka gittik de biz oyunu saldık da 50 kilonu koytup gittik. 1947 елда Ташлыярга туган авылына Зиннур Халиков кайтып төшә һәм Зәкия хакында ишетеп, аның янына юл тота. Араларында 23 ел аерма булса да курыкмый Зәкия, риза була. Тормыш иптәше Зиннурны да бик матур яратып искә ала Ташлыяр абыстайы. Ташлыярга килен булып төшкәч тә авыр хезмәтләр башкарырга туры килә аңа. 12 ел дәвамында фермердан алып авыл халкына сөт сатуда, башка төрле эшләрдә эшләп лаеклы ялга чыга. Бүген дә тормышның матурлыгына, ил көннәре безнең тыныч булуына куанып яши. Oturmuşka gelmenden kanaat. Allah'a şükür, Allah'a şükür. Allah'a şükür. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Gala nimetil iman. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Gala nimetil İslam. Авыл җирлеге башлыгы Дамир Минхажев та еш кунак була Зәкия әби янында. Аның белән сөйләшеп утыру, аның хатирәләрен тыңлау үзе бер бәхет ди җирлек башлыгы. Авылда Зәкия ападан да хөрмәтле кеше юк. Иң хөрмәтле кешеләрнең берсе Зәкия апа. Мин инде шуңа күрә әйтәсем килә, Зәкия апа әле бу 95 яшь репетиция генә, Алла белсә инде 100 яшьләрендә шулай итеп матур иттереп, тазалыкта чирләмичә, булганына шөкер иттереп, бергә яшәгәсен. Ташлыяр авылына барып чыксагыз, әлеге ак әби Зәкия Фәйзулла кызы Фәйзуллина яшәгән йортка кагылып чыгыгыз. Ул сезне якты йөзе белән каршы алыр, күргән авыр кыенлыкларын да кызыклы итеп сөйләп бирер, көчле дә, моңлы да тавышы белән вагазлар сөйләп, изге теләкләрен теләп озатып калыр. Фәридә Гантинова, Айгөл Шагайпова, Мөслим телевидениесе. Спорт ярышларында Мөслим лицей укучыларының исемнәре еш яңгырый. Районда гына түгел, узган ел лицейның Мирас командасы мини-футбол буенча йолдызларга якынайып бөтен Россия ярышларыннан җиңү белән әйләнеп кайтты. Лицейлылар бәйгедә 8 федераль округны артта калдырып, Россия чемпионнары исемен яулады. Быел лицейлылар президент ярышлары бөтен Россия бәйгесенең республика турында җиңүгә иреште. Президент ярышларында быел җирәбә буенча 9-нчы сыйныфлар катнашты. Мөслим лицей укучыларыннан торган 8 кешелек команда 15 команда арасында беренче урынга чыкты. Тренерлар Айдар Исламов һәм Фасил Арсланов. Bu 9-нчы класс жеребьевка буенча сайланды. 9-ларның җиңүенә минем өметләрем бар. Инде 9-нчы класслар безнең көчле, 2 класслар, 9-нчы икесе дә минем мәктәптә көчле, районда беренче урын алды, берсе икенче урын алды. Класслар, 9-нчы класслар. Шуңа инде өметләрем бар беренче урын алырга. Егет-кызлар 6 спорт түрендә көч сынашты. Күп төрле күнегүләрне үз өчен алган Моногаборьеда Кирилл Абдыреев белән Ләйсирә Әхмәтшина беренче урынны алды. Тагын 2 укучылыгы спорт түрендә икенче, өченче урыннарны бөлеште. Беренче көнне безнең йөгерү булды. Без 60 метрга йөгердек, 1 километрга һәм безнең эстафета булды. Икенче көнне безнең отжиманиялар, подъем туловища, малайлар турникта күтәрделәр. Шулай ук без сикердек ераклыкка. Эстафета ярышларында һәм иҗади бәйгедә дә Мөслим командасы беренчелекне алды. Теоретик бәйгедә безнекеләр икенче урынга чыкты. Даже когда проходили соревнования Муслимова, мы не надеялись на победу, а как-то само вышло, когда начали сильно стараться. Также поехали и в Челны, тоже не надеясь на победу, когда уже объявили, и когда вся команда начала брать медали и кубки, мы уже поняли, что победа, скорее всего, у нас. Без җиңербез дип чынлап та уйламаган идек. Алдан безгә малайлар әйткәннәр, без җиңдек дип, ләкин без кызлар ышанмадык инде. Дигәндә басып торганда награждениедә безнең команданы әйткәч, без нык сөендек. Барыбер каушадык инде. Кайгырдык, җиңәлмәсбез дип, җиңгәч инде безнең нык шатландык. Егет-кызлар сентябрь айында Анапада бөтен Россия күләмендә узачак ярышларда Мөслим данын яклаячак. Анда Россиянең төрле төбәкләреннән килгән 82 команда белән көч сынашырга туры киләчәк. Сейчас готовимся также к Анапе, но надежды также такие же. На победу не надеемся. Учителя также говорят, что противники там будут очень серьезные, как и в Челнах. Будем надеяться, что
будет проходить так же, как и в Челнах, и в Муслюмово соревновании. Июньнең башыннан әзерләнәбез дип торабыз. Анда да җиңү яуларбыз дип өметләнеп калабыз инде. Аларның ога вакыты авыррак туры килә инде безгә быел әзерләргә. Огалар беткәч, онысыннан соң Алла бирсә, оның җыеннан соң башлыйбыз инде күнегүләрне. Ныклап әзерләргә туры килә инде. Өметләр бар. Алда Анапада да хотя унлыкка керергә инде. Бүген 9-нчы сыйныфлар дәүләт имтиханнарын тапшыра. Имтиханнарын уңышлы биреп, ярышларга әзерлекне тыныч күңел белән башларга язсын. Римма Авзалова, Айгөл Шыгаепова, Мөслим телевидениесе. Мәктәп укучыларының зорыгып көтеп алган җәйге каникуллары башланды. Бүгенге көндә Габла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә һәм гимназиядә, шулай Күбәк, Олы Чакмак, Әмәкәй, Тотбүләр, Тойгылды, Михайловкада мәктәп яны лагерьлар эшли. Аларда барлыгы 234 бала ял итә. Тулырак алдагы сюжетта. Габла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбенең мәктәп яны лагерында 3 отрядта барлыгы 60 бала йөри. Иртәнге 8-дән көндезге 2-гә кадәр балалар төрле спорт чараларында катнашып, сәламәтлекләрен ныгыта һәм вакытларын кызыклы һәм файдалы итеп үткәрә. Балалар инде иртәнге сәгать 8-дән сәгать 2-гә кадәр йөриләр. Сәгать 9-нчы яртыда алар безнең иртәнге зарядканы ясыйлар. Анарасын без ашарга китәбез, төрле конкурслар, чаралар, интеллектуаль уеннар, викториналар үткәрәбез. Балаларга бик ошый дип уйлыйбыз инде. Чөнки көн сайын алар рәхмәт әйтеп кайтып китәләр, иртән елмаеп килеп җитәләр. Укучыларның мавыгып кубик-рубик җыюларын, монополия уйнауларын, стена газетлары чыгаруларын да күреп кайттык. Марта күче кебек гыш килеп торган бүлмәдә һәрберсе үзенә шөгыль тапкан. Лагерьда рәхәт, тәмле ашаталар, төрле экскурсияга бардык, кинотеатрларга бардык. Мин бу лагерьга беренче тапкыр йөрим. Миңа монда бик ошады. Үземә яңа дуслар таптым. Һәм монда бик күңелле, һәм төрле монда чаралар була. Һәм монда нык рәхәт. Безнең лагерьда нык рәхәт. Анда без эстафетада катнашабыз, төрле уеннар уйныйбыз. Безне анда тәмле ашаталар. Университет, монополиялар, кызлар газета чыгара, малайлар кубик-рубик. Без дуслар белән твистер уйныйбыз. Минем исемем Лилиана. Миңа лагерьда бик рәхәт, яңа дуслар таптым. Лагерьга йөрергә теләүчеләр быел күбрәк булган, ләкин урыннар саны чикле булгач, бөтен теләүчеләргә дә җитмәгән. Җитезрәкләр гаризаны тизрәк язып тапшырган. Мәктәпләрдә балалар саны күбрәк булган саен, мәктәп яны лагерьларына да ял итү өчен күбрәк урын булып булыр иде. Балаларның ялы әти-әниләрнең кесәләренә сукмый, шунысы белән уңайлы. Райондашларыбыз алга таба лагерьларның вакытын озайтырга иде дигән теләк җиткерә. Лилия Шәймиева, Айгөл Шыгаепова, Мөслим телевидениесе. Балаларның җәйге каникулы башлануы балалар өчен шатлыклы вакыйга булса да, ата-аналар өчен көтелмәгән хәлләр дә тудырырга мөмкин. Чөнки бала көн дәвамында кайда йөри, нәрсә эшли, тәртипсезлек юлында йөрмиме? Буларның һәммәсенә дә әти-әни борчыла. Футбол уйныймы ул, сикерәме, йөгерәме, балалар һәрвакыт игътибар үзәгендә. Шул уңайдан район эчке эшләр бүлеге хезмәткәре, полиция майоры Алмаз Камалетдинов лицейның футбол мәйданчыгына җыелган балалар белән әңгәмә үткәрде. Оларга җәмәгать урыннарында үзеңне тоту кагыйдәләре турында сөйләде. Бу көннәрдә Мөслимнең аэропорт башыннан җыр бию көйләре ишетелеп тора. Күп кенә мөслимлеләр нинди концерт бара микән анда дип сорау бирәләр. Анда яшьлек спорт комплексында Сабантуй бәйрәмендә күрсәтеләчәк театральләштерелгән тамашаны әзерләү, ягъни репетициялар үткәрелә. Һәр елдагыча тамашаны әзерләүдә Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йорты, үзәк китапханә, балалар сәнгать мәктәбе хезмәткәрләре белән 400-дән артык бала катнашында театральләштерелгән тамаша әзерләнә. Быелгы тамаша төрле яңалыкларга һәм сюрпризларга бай булачак ди район мәдәният бүлеге җитәкчесе Ирек Салихҗанов. Кыйшкай балалар бакчасы нәниләре Сабан туен үткәрергә дә өлгерде инде. Сабан туй Мөслимнең туган якны өйрәнү музеенда үтте. Балалар бәйрәмнең төп кунаклары иде. Тулырак алдагы сюжетыбызда. Музейда үткән Сабан туе бик күңелле булды. Балалар Сабан туе турында мәгълүмат алдылар, бәйрәмнең уен йолаларын барладылар, сорауларга җавап бирделәр. Соңыннан үзләре дә Сабан туе үткәрде. Нәкъ өлкәннәрчә таяк тартышты, чүлмәк ватты, бүләк кисте. Агач кашыкка йомырка салып та йөгерде һәм бүләкләр дә алды.
Biz indi менә үзебезнең татар милли бәйрәмебез якынлашу уңаеннан, Сабантуй якынлашу уңаеннан балалар белән бүген бит инде безнең 1 июнь балалар яклау көне. Балалар белән инде музейга кирдек, инде музей эшчеләре безгә үзләре бәйрәм үткәрәләр балалар белән, төрле матур уеннар уйныйлар һәм безнең балаларыбыз да бик теләп катнашалар. Аларга бик күңелле. Biz бүген музейга кирдек. Безгә бу монда нык ошый. Сабантуйда уеннар уйныйбыз, бүләк кистем. Монда чараларны музей хезмәткәрләре еш үткәрә. Әлеге чараларда балалар музей белән дә таныша, кызыксыну да арта. Музейда күргәзмәләр дә еш оештырыла. Бу көннәрдә Сабантуй хөрмәтенә татар бизәкләре күргәзмәсе эшли. Күргәзмәдә райондашларыбызның кул эшләре, чигү үрнәкләре урын алган. Биредә 1958 елгы кул эшләрендә күрергә була. Римма Авзалова, Айгөл Шыгаепова, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар реклама блогыннан соң сез Рамазан ае уңайыннан әзерләнгән махсус тапшыруны карый аласыз. Мин Лилия Шәймиева сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. В нашей жизни есть символы, которые дарят ощущение чуда, показывают нашу любовь или помогают не забыть. Долгое время красная гвоздика была символом памяти об ушедших от нас ветеранах. Сегодня значок «Красная гвоздика» становится способом помощи ветеранам, живущим среди нас. Этим летом Театр оперы и балета приглашает всех ценителей классической музыки на международный фестиваль «Шаляпин. Нуриев. Казань». Грандиозные постановки в исполнении признанных артистов мирового уровня на сцене Театра оперы и балета. Билеты в продаже с 25 апреля. Ура! Сабантуй журналы килде. Бик кызыклы һәм матур журналны зарыгып көтәбез. Ул баш ваткычларга, рәсемнәргә, уеннарга бик бай. Кайбер язмаларның видеосын да карап була. Сабантуйга без язылдык. Сез дә язылыгыз. Код безлимитного интернета на тарифном плане Айда. Зайди на сайт start.letai.ru, узнай подробности и забери свой код. Мобильная связь Летай. Более 40 жизней разбиваются каждый вечер из-за управления автомобилем в нетрезвом состоянии. Выпил, не заводись, разобьешься. Движение безопасности. бездтп.ру. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар, Аллаху
Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум, газиз дин кардашларым, хөрмәтле милләттәшләрем. Аллаһ Раббыбызның рәхмәте белән изге Рамазан айының соңгы 10 көненә дә аяк бастык. Рамазан айының соңгы 10 көнлеге айрыша бәрәкәтле төннәр белән мәгълүм. Аллаһ Раббыбыз изге китабыбыз Куръани Кәримдә шундый сүрәне иңдерде. Әл-Кадр сүрәсе дип атала. Аъузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна анзалнаху фи лайлатил кадр. وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Якынча тәрҗемәсе. Аллаһ Раббыбыз әйтә, дөрестлектә без аны Кадр төнендә иңдердек. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтә, үзенең китабы Куръани Кәримне без Кадр төнендә иңдердек ди. Һәм дә яңадан Аллаһ Раббыбыз сорау бирә. Нәрсә соң ул Кадр төне ди? Нинди төн соң ул ди? Һәм шунда ук үзе җавабын да бирә. Кадр төне 1000 айдан да хәерлерәк булган төн. Һәм шушы төндә Аллаһының әмере белән фәрештәләр һәм фәрештәләрнең иң бөеге булган Җибрил галейһиссалам җиргә төшәләр. Һәм дә шушы төн ул иминлек төне. Иртәнге таңга хәтле, таң вакытына хәтле тынычлык, иминлек, сәламәтлек китерә торган төн. Газиз кардәшләрем, Рамазан айының 21 төненә кергәч, нәкъ менә шушы Кадр төне яшеренгән соңгы 10 төнлек башланып китте. Аллаһ Раббыбыз үзенең хикмәте белән шушы төнне айрым бер төн генә дип әйтмәде. Әзрәк без эзләсен дип, әзрәк без тырышсын дип, аны 10 төнлек эченә яшерде. Һәм бүген без сезнең белән менә шушы бәрәкәтле төннәрне үткәреп киләбез. Гает көненә хәтле 15 июньгә хәтле без Кадр төнен эзлибез. Кадр төне 1000 айдан да хәерлерәк диде Аллаһ Раббыбыз. 1000 ай, ул кардәшләрем аз вакыт түгел. Әгәр дә без аны елларга әйләндерсәк, ул 83-84 еллык гомергә тигез була. Ягъни бер төн эчендә әгәр дә иман иясе кулын күтәреп, я Раббым, минем дуаларымны кабул ит дип, үзенең 1000 зарлары белән Аллаһ Тәгаләгә, галәмнәр Раббысына мөрәҗәгать итә икән, 84 ел гомер буе дуа кылган кебек булачак. Әгәр дә ул шушы төнне гыйбадәттә, намазда, төнге намазларда үткәрә икән, күпме еллар дәврендә, узын кеше гомере хәтле вакыт ул гыйбадәттә үткәргән кебек була. Шуңа күрә, хөрмәтле кардәшләрем, мин үземне дә һәм сезне дә чакырасым килә. Ел әйләнәсендәге иң хәерле төн ул Кадр төне. Исеменнән үк күренгәнчә Кадр төне.
ягъни кадерле булган, кыйммәтле булган, Аллаһы Тәгаләнең әмерләре язылып куела торган шушы бер төн ул елның иң яхшы, иң мул, иң хәерле төне. Менә бу төнне Аллаһы Тәгалә Рамазанның соңгы 10 төне арасына яшерде. Һәм әгәр дә без шушы төнне изге дугаларыбызны кылып, теләкләребезне сорап, Аллаһыга ялварсак, Аллаһы Тәгалә кабул итәчәк. Һәм дә шушы төндә Аллаһ Раббыбыз үзенең сөекле кылларының гынах хаталарын гафу итә. Пәйгамбәребез үзенең бер хадисендә әйтте, кемдә кем Кадер төнен гыйбадәттә, төнге намазда үткәрсә, аның моңа кадәр кылган гынах хаталары кичереләчәк диде. Субханалла, Аллаһ Раббыбызның рәхмәте киң, ул безнең гынахларыбызны бер төндә кичерәм дип вәгъдә итә. Менә без дә шушы төннең кадерен белсәк иде. Һәм шул ук вакытта әлеге төн ул иминлек алып килә торган, тынычлык алып килә торган, кешеләргә төзәлергә ярдәм итә торган төн. Шушы төндә җир өстенә фәрештәләр төшә. Шушы төндә Аллаһ Раббыбызның рәхмәте белән тынычлык, иминлек була. Әгәр дә без бу төнне кадерләп, аны дугада үткәрсәк, шаятки Аллаһының рәхмәте белән алдагы елыбыз имин булачак. Алдагы елыбыз тыныч булачак. Аллаһы Тәгалә дугаларыбызны кабул итәчәк. Пәйгамбәребезнең хәләл җифете Гайша Аллаһ Тәгаләнең ризалыгында булсын, Расулуллаһка сорау бирде. Әй Аллаһының илчесе ди, әгәр дә без кадер төненә ирешсәк, нинди дуга кылыйк соң дип сорады. Гайша анабызга сөекле пәйгамбәребез Аллаһының аңа сәламе һәм салаваты булсын, шундый җавапны бирде. Әгәр дә кадер төненә ирешәсез икән, шушы дуганы кылыгыз диде. Аллаһумма иннака афун карим, тухиббул афва фаъфу анни. Әй Аллаһ, син гафу итүче, син гафу итәргә яратасың, мине гафу ит. Адәм баласы һәрберсе хаталы. Ел дәврендә без күпме ялгышлар кылабыз, күпме гынах хаталарга керәбез. Менә шушы төндә кыла торган әлеге махсус дуга, җәмәгать, ул безнең күңелләребезнең чистарынуына, йөрәкләребезнең паклануына бер сәбәп булачак. Әй Аллаһ, син гафу итүче. Аллаһ Раббыбыз гына гынахларыбызны кичерә ала. Син гафу итәргә яратасың. Әгәр дә адәм баласы кулларын күтәреп, я Раббым, гафу ит мине дип сорый икән, Аллаһ Тәгалә ярата. Аллаһ Тәгалә аңа җавап бирә, мине гафу ит. Түзәлик, кардәшләрем, шушы төннәрдә, шушы матур күркәм дугаларыбызны кылып, Аллаһ Тәгаләгә якынайык. Рамазан айлары мөбарәк булсын. Изге айның изге төннәре бәрәкәтле булсын. Һәрберебезгә шушы көннәрдә һәм шушы төннәрдә төзәлеп, чистарынып, тормышларыбызны яңа баскычларга күтәрелгән хәлдә дәвам итәргә насип булсын. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә булыгыз. Аллаһ Тәгалә тоткан уразаларыбызны кабул итсен. Төннәрен кылган дугаларыбызны, төннәрен басып торган намазларыбызны кабул әйләсен. Үз рәхмәтендә булырга насип итсен. Бәхетле булыгыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар, Аллаху акбар.